Ertangi oshni tashlama, kechki oshni boshlama degan totar xalq maqoli. Akindizga oshni nishlatirgansiz. Albatta boshda pishirishni retseptni bizning topshiruvdan qaraga. Selam do'stlar, TMTV telekanalida tamli kurash topshiruvi ham bugungi topshiruvimizni boshlaymiz. Endi vaqtni uzoqqa suzmishcha bugungi qo'noqlarimiz bilan da tanishib. TMTV telekanalida boruvchi top klip topshiruvi rezidentlari. Men u yoqda jirchi Nargiz Yunnatulin, uning kimdashi, ya'ni mendan sol yoqda Zarina Hasanchilova. İsyanmısınız, soğumısınız, hayırlı günler. İsyan soğuk gelip jittіңizmi? Ya, келелерде бізге ғалеттен бөлектер тапшыра başladılar. Siz ne işlersiniz ekan deb qarab тұрмар мен sizге. Мен Түбен Камадан специально бөлек алып келдім, Нижний Кама деп. Түбен Кама жігіті екенін айтырған қамын. Түбен Кама жігіті. Мұнда біздің мәшет, танық мұнда. Ешірақ мұндашмағанлар екен бірсінден. Мұнда ғана мәшет, мұнда ғана танық та бар. Мәшет сақлап тұрушы. Şirkəvi də var degan şişməsilə. İstərikə şey işirgə, həm şey işir üçün şulay Түбен Камадан келген sizge təmli şək. Vaa, özün pişirib keldin mi bana? Почти özüm. Медовый удовольствие degan bit әлі. Рахмат, ямен, зор рахмат. Әлбәттә şey işirbiz. Ya Zarina. Мен енді балық пистесінен сонда балық алып келдің ме? Жоқ, балық алып келуге үлгермедім, ләкин міне сізге кухнягызда шундай мотор қыз шық, әрі қызлар әзірәктір деп ойлаймын, керегі шығар. Қам енді шуңа қошып, менің әліге өзімнің дискім жоқ, ләкин мен көптен төгіліне бір бик мотор музыкаль шарада қатнаштым. Қам енді шушы дискта менің қатнашуым да бар, менің шығышым да бар, бәлки сізге қызықлы болар. Әлбәттә, бик зор рахмат. Сізге қаладыр бит. Бүлектәріңіз үшін, күштәнішілер үшін рахмат. Тәйдәгіз тапшыруымызны башлап жібәрек. Ya, topshiruvimizning shorti bo'yicha bulayroq xallar. Mana sizga berilgan ingredientlar, ya'ni endi bugun tur boshida to'liq bir tovuq, baranga, qizil birish, tatli birish deysimiz ana, yumurta, pomidor, so'g'on, kishir, shoqqa kukuruzda var, hatto konservlangan kukuruzda. Butun narsa bor sizda. Sizga narsalar pishirayotgan bir qaynar esa ham bir turli salat. Kim boshlayapti? Narsa pishirasiz mana sen? Aytasiz, men boshlayman. Men o'yladim da ham mana nechikdir qomir rizig'i pishirib qarshi keladi bugun. Kittandan qomir rizig'i shoqqat turasiz. Narsa pishirasiz qomir rizig'idan? Tatar xalq rizig'i ilish pishirib qaraymiz shu bilan. Aybat. Ilish yaratamiz. Salat bizning yangi salat bo'lacak. Men hali o'zimda bek ko'p pishirganim yo'q. Praga deb ataladi. Vah! Mana oxirdan qaraymiz ne narsa bo'lib chiqar. Qaysi yerida Praga? Yaxshi, qaysi yerida Praga bo'larmi? Praga bo'larmi? Baliq bistasi qolarmi? Aslında biliriz deysin ara. Ya. Herkes sen нәрсе hazırlıyorsun? Мен духовкада bizim плитеде қойылатырған табада овощной рагу. Вау. Рагу яғни тауықлы рагу енді. Тауықлы рагу. Екіншісі міне біздің бұрыш ішіндегі бір өзінчәлікті бір тәмлі салат. Бұрыш ішіне салып? Жоқ, ішіне салып. Есе бұрыш білен бірге? Жоқ, бұрыш білен бірге түгіл, бұрыш сауыт орнында болашар. Ішіне саласың? Міне дүртке бөліп саламын, міне көрінер. Мөрар, биттіген шаққаттырғыш болды әлі бұл біразыңнан. Яқшы мен әлі алдан айтып қойым, мұндай табалар керек болашақ ма екен сізге? Сіз ішке кірішіңіз, ішке башлағыз, ішіне башлағыз. Мен айтайым әлі біздің тапшырыбыздың генерал спонсоры барды хақында. Генерал спонсоры Кукмара металл заводы ашық акционерлік жәмғияты. Спонсорымызға зор рахмәтләрне білдіреміз. Кукмара Саудия маркасы уақыт білен сыналған сауытсы бар. Германия технологиясы бойынша өзімізде Ресейде жетіштірілі. Оңайлық үшін әлігі заманшы сауытсы бар, сіз интернет кибеташыда алырға мүмкінсіз. Әмен де иқтибар етегіз. Әм сізге рәқ алабы Наргиз Зарина. Кукмара табаларын алғанда иқтибар етегіз. Әрбісінің астында мына шолды фирменный логотипілер атыш. Кукмара деген, яме? Яқшы. Шол шырақтағына демек сіз дұрыс таба алғансыз. Әмен де керекті таба алғансыз, әм шәп таба алғансыз деп соналашақ. Рәмет табаны қалдырам, бәлкім саған керегі шығар. Сіз енді сен қамыр баса башладың мәнде? Мен қамыр баса башладым, неге? Зарина, сөйлересің бізге. Biz әлі сен тұрда бек көп мәғілмәт білмейбіз. Біләбіз енді балық бистесінден екеніңді. Нәрсе сөйлейін? 90-шы ел баласы екеніңді біләбіз. Мәктәпті тамамлағаш, училище оқырған кіргенсің екен. 9-шы сыныптансың, ме? Айе, 9-шы. Өқіретті сөйлеріңді. Міне, мен өзімді қатерлегеннен берлі жырлығамын екен, жырлығамын. Менің анда әне жыршы болған, әти баянда ойнаған, әне жырлаған деп еші бәбі, бабай, әбі. Сізден ешіп олы, сіздің нәсілді.
Безнең нәселдә мин дә шулай ук инде, бөтен артистлар кебек үземне белә башлаганнан бирле җырлыйм. Дисәм дә була. Җыр сәләте бабайдан килгән дип әйтәләр. Чөнки минем әтием дә, әнием дә алай җырламыйлар. Садикта балалар бакчасында белмим әзрәк Сольны җырлый димме? җырлый идем, әле мине җырлап кына калмыйдыр, мин гел кар кызы була дим. Чөнки мин барсыннан да ничектер зуррак дип әйтим, соң габаритлар буенча зуррак бала идем, шуңа мине гел кар кызы итеп куялар иде. Һәм тавыш та бар иде. Кар кызы булган җырларга туры килә иде. Менә шуннан башланып китте. Бөтен бәйрәмнәргә, бөтен балалар бәйрәмнәрендә катнашып, анасын конкурслар дигәндәй. Насыл мәктәпкә укырга кердең, анда инде укытучылар бәйрәмнәрен җырлата башладылар, укытучылар корпоративларында. Менә шуннан китте, училищега барып җитте дисәк тә була. Хәзерге вакытта мин Казан дәүләт консерваториясендә укыйм. Шул вокал бүлегендә. Вокал бүлегендә. Аңлашылды. Инде синең бер туганнарга килгәндә бер туган энең бар. Бер туган энем бар. Аңа 14 яшь. Ул Спортсмен дип ишеткән идек. спортсмен, ул гомумән без кара каршы дип әйтсәң дә була. Музыка өлкәсенә бөтенләй. Юк, андый, ләкин ярата, конференциядә булып карады, менә бөтен нәрсәләрдә катнашырга тырыша. Үзен сынап карый инде. Теге мәхәлләдәге кебек 70 егет кешегә 70 төрле һөнәрдә кебек. Шулаймы? Шулай. Ярат. Я Наргиз, инде син үзеңнең гаиләң турында сөйләп ал безгә. Безгә синең турында билгеле мәгълүмат бар. Ул да булса Түбән Каманың районы буламы инде? Түбән Каманың югары Чаллы авылы. Тудым шунда. Тудым. Хәзерге вакытта син яшисең Түбән Камада. Синең әти-әниләр җырчы. Әниләр җырчы түгел. Ягъни безнең клубта, библиотекада, китапханәдә эшли. Клубта булгач барыбер сәнгать тирәсендә. Да, клубта и библиотекада эшли. Әти КамАЗда, зур йөк машинасында. КамАЗ. Син дә КамАЗ йөртә беләсең. Беләм, кирәк булса. Бирәмсең рольне? Юк, сораган юк особо. Түгел шунда ул. Шундый КамАЗ була торып анда йөрәмәсәң анда йөрегә. Ярар, өйләнгән, синең дә Нариман исемле. Бәяшле кулың бар. Да. Моны хатын Зөлфия. Шулай шибез Түбән Камада. Шулай эстрада өлкәсендәме? Юк, эстрада өлкәсендә түгел. Хатын эшли. Эшли дип инде. Хатын эстрада янында түгел, хатын эшли ди. Аңлашылды, кемнәр эстрадада берегездә эшләмисез? Хатын налоговыйда эшли. Эстрада булучыларга ниләр җибәрә? Уведомлениелар. Күпме эшләдегез? Салымын түләдегезме? Юкмы дип. Я сиңа нәрсә эшләргә кирәк монда? Таба кирәкме әле? Таба кирәк. Булат күкәйне, йомырканы. Пешерергә кирәкме? Пешерергә кирәк иде, салат эченә. Аны булдырабыз. Нишләп булдырмак? Син үзең сиңа берәрсе куярга кирәк түгелме? Булат миңа кирәк, миңа менә безнең ярты тавык китәчәк өлешкә, ярты тавык салатка кирәк. Шуның өчен шупа куеп җибәргән. Шулаймы ни? Зат. Икәү җитәме? Эченә салыйк. Салайда. Син шиклеш ашамыйсың да эштегесен. Юк, ансын да салыйм. Салайда пешсен шунда. Ярар. Син былай гына җибәрәсең. Так, сиңа кирәк кастрюльләр әзерләп бу савытлар барысы да Кукмара металл савыт заводыннан безнең спонсорыбызның табалары да шуныка, кастрюльләре дә анык дип әйтәсем килә. Пешәтер үзең дә беренче тапкыр җырлаган хәтерләсең, нәрсә җырлаган, нинди җыр башкардың? Беренче тапкыр Юк, карбыртый булмады. Беренче тапкыр мин мәктәптә 11нче класста җырладым. Вакытта җырлый башладыңмы? Да. Һәм ул теге Виктор Цойның берәр җыры идеме? Юк, если не секрет, бу җыр хәзердә истә Илназ Миневәлиевнең Кызларым кыскайларым җыры иде. Кызларым кыскайларым. Минем якташ. Да? Әйе. Балып истәсеңме? Нигә дә Кызларым кыскайларым бу сезнең синепташ кызларга багышланган җыры имәллә. Кызларым кыскайларым. Беренче сыйныфта инде. Может, җырымның мотивы шагандыр. Булай теге ул вакытта сүзләренә бик теге внимание бирмәйдем. Ярар. Теге кие булса, кие матур булса, шул җиткән дип. Яхшы, без инде килик. Сезләрнең сиңа мин күрәм. Бигрәк стайлерсың, камырда басып өлгергәнсең. Соң инде. Хәзер без тавыкны турыйбыз, шулай бит ярты саны инде пешә.
Яртысын турыйбыз өлешкә дип. Яртысы өлешкә, эшлегенә була инде моның. Хамыр ризыгын пешерергә кем өйрәтте сине? Беләсеңме, Бездә бик сирәк пешерәсең хамыр ризыкларын. Бик оста кешеләр генә. Шуны уйлап килдем инде дөресен әйткәндә. Мине теге әнием өйрәтте дип әйтә алмыйм, чөнки белмим, үзем өйрәндем, тормыш өйрәтте. Тормыш өйрәтте. Әле мин алай өйрәнеттем дип тә әйтә алмыйм. Юк, Туй таракта тордым укыганда. тормадым. Чөнки безнең училищеның тулай торагы юк иде. Һәм менә Казанга килүгә үк башта квартира снимать әдерик, хәзер инде үземдә, Аллага шөкер. Ләкин менә кая хәтта шулай пешерәсе килеп китә. Анда эшләтә ишесең. Хәзер без замана яшьләре бөтенсенә интернет, камера җигәтләр Менә мин башта Ана бит бар бит нәрсә пошаговый дип әйтәбез бит. Пошаговый рецептлар. Мин инде әнидән сорарга тырышам, апайлардан сорыйм, ләкин теге аларын да аңлап бетермәсәм. Апаларлар кемнәр синең? Гаеплеләрме? Яисә әнинең бер туганнары? Әнинең 4 бер туган апасы сеңгеләре бар. Алар 5 бер Алар кыз. 5 кыз, әйе. Бер җегетләре дә юкмы? Ул абыйлары бар. Менә Бер дәвам. җегеткә 5 кыз булган. Мин алардан барысыннан да сорап чыгам. Әнидә инде күбесенчә, ләкин аларын да аңлап бетермәсәм, шу интернетка кереп, YouTube'та һәм бөтен нәрсәләр бар. Аузына кулинар китабы бармы? Бар бит. Кулинар запискалар дип, дневник дип әйтәбез без. Юк, андый китаплар ниләр юк. Теге язып барам инде мин камырган инде нәрсә кирәк икән. Әйе. Булай андый карап эшли торган Анда язып барганы телефонгадыр әле. Янсы да телефонда әле аны. Нәк җәмәгать, бер телефон бөтен нәрсәне алыштырды хәзер. Бөтенсе шуннан кирип карыйсың, интернетта шунда керәсең. Әйе. Кайный да бер шатыр. А син бай үзең актив интернетчикме? Син. Кем? Син. Интернетта Социаль челтәр, ВКонтакте, Инстаграмнар белән еш кулланасыңмы? Instagram, контакт, ну, кергәлеп чыгам мин. Бергәләп чыгасың, Телефонда. Менә шул Зарина әйткән бик популяр видео хостинг. Кстати, дуслар, сез аннан YouTube каналынан безнең тапшырубызларны карап аласыз. TMTV телеканалы тапшырулары, алар барысы да анда бар. Шулай бит. Шуңа интернет кемдә әлеге канал антенна аша тотмый, TMTV каналын TMTV онлайн сайтыннан карарга була рәхәтләнеп. Син бик яратам дигәнсең, Psy. Ага. Psy башкаручысың, шулай бит. Карина. Сеул шәһәреннән. Әйе. Gangnam Style'ны башкаручы. Дэдди. Джентльмен. Джентльмен. Беләсең булсын? Аның телендә җырлап бирә аласыңмы? Юк, җырлап. Юк, җырлап бирә алмыйм. Беләсеңме, нәрсәсе белән менә шул Psy шул этик YouTube каналында бик данлыклы. Инде рекорд куйган. Ничек рекорд куйганмы? Ничек рекорд куйган? Шаян. Юк, аның Gangnam Style инәп менә шул клипы, шул җыры. Рекорд куйган белмим нәрсәдән. Тарихта дип әйтик, мен тарихта беренче тапкыр миллиард тапкыр караганнар аның клипы. Иң күп просмотр. Ансы беләм. Әйе. Иң күп. Сам булай кызыгыш белән. Гомум үсеш өчен дип әйтик. Кимдә хәзер бәрәңгә турадым. Безгә табаны җылтырак кирәк. Таба җылтырак кирәк, шулаймы? Әйе. Бу таба җитәр микән? Зуррак кирәкме? Кара, син яме шамала. Җитә. Точно, анда тагын нәрсә булачак? Мондагы Тавык, бәрәңге, соğan, кишер, помидор буламы? Кишер. Юк, помидор булмаган салатка. Все булды. Алайса җитә. Үзең әле син берәр клибың дөнья күрдеме? Сәлам дигән клип. Топ клиптар, шулай бит инде? Әйе. Топ клиптар булды, сәлам дигән. Тикшереп барасыңмы, интернетта күпме просмотр җыйган? Миллиардка зап калганмы? Бүген миллиардка җитә киш белән. Бүген җитә. Да. Молодец. Зарина, син бу вакытта инде тавыкны Мин тавыкны кисеп маташам. куй башладың. Әйе. Син дә беренче клибың дөнья күргән дип ишеттем. Әйе, Аллага шөкер. Кая төшердегез? Нәрсә Без хакында? моны мәхәббәт турында инде. Мәхәббәт. Көз көне төшердек. Ничектер менә бу җыр гел көз белән бәйле, дөресен әйткәндә, яздырылуы да, аның гомумән чыгуы да көз белән бәйле. Иштәлеге дә. Иштәлеге дә һәм без аны төшерергә дә булдык көз көне. Бик матур. Алтын көздә. Алтын көздә, бик матур көздә, ләкин бик салкын көздә. 2 көн катып, төшеп, ахырдан авыртып, мин авыртмадым. Төшүче кешеләр белән. Төшүче кешеләр авыртып. Ансы инде аларның проблемасы дип әйтәләр. Җыларак килеп йөрергә кирәк шуңа. Ләкин
нәтижесі яхшы булдыдыр дип уйлыйм инде мин. Ага. Безнең монда дуслар эш китте, күреп торасыз. Инде башка спонсорларыбыз хакында да мәгълүматыбызны ирештерик. Әлеге матур аш бүлмәсе белән безне матурмысың чынлап та? Ой, бик матур. Мондай кызыл кухня күргәнем юк инде. Менә карап калыгыз, фотоларга төшегез яме? Съемка туктаган вакытта. Шундый матур аш бүлмәсе белән безне центр мебель кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урама 56-нчы йортта урнашкан центр мебель кибетенә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм тагын менә кызлар бик яраталар менә бу эшләнмәләрне. Карале син бергә бардык менә бу. Матур эшләнмәләр, вставкалар күрәсезме? Ашык силәргә бик бай. Аларны исә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Ашу бүлмәсенә һәр вакыт керәсегез килеп торсын өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә токталар да ясыйлар. Индиго компаниясына да зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Я табага кирәк. Май әйдәт, тавыгын салабызмы беренче? Юк, май салабыз беренче. Балабызмы? Нәрсәдер эшли башларга кирәк, чөнки вакыт бара. Зәринә синдә әйдә закка сузма, камырга инде тавыкны тура битер дә камырга сал әлеге өлешләрне. Без бу вакытта тәмлекрәшебездә реклама карыйк. Карабуны бик яратмыйм. Ну кирәк дип витамин дигәнгә 6-дан соң кайтсам, мин пешермәскә тырышам. Аягын тәпелдәмәсә, авызын шапылдамай. TMTV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә һәм исегезгә төшерәм, бездә кунакта бүген җырчылар Зарина Хасаншина һәм Наргиз Зиннатуллин. Инде Наргиз, сез реклама караган вакытта яшелчәле рагуясы, инде яшелчәле генә булыр ул, әгәр дә бер яшелчән торса, бу тавыклы, бәрәңгеле, кишерле, суганлы рагуны сәнәттем. Анатмадым, бурыч салды битен салды. Ой, тәмләп киштәр. Һәм хәзерге вакытта ул салат ясын дип куркыта безне. Ни салат ясыйм диге? Салат безнең болгарский борщ эчендә безнең салат булачак. Саут урына салат булачак диде. Шулмагыз салат булачак. Менә яисә киләчәк. Зарина инде бик уңган киленнәр кебек. Һәр хәлдә кияүдә булмаса да әлегә. Элешнең инде 1 2 3 4 5 6 6-нчысын ясый. Шәкерт матур итеп торып, безнең монда үзебез истәл куна тактасы урнада ул. Шуңа күрә махсус шундый әйбәтне сайладык. Безнең аш бүлмәсендә центр мебели булышты ди. Без моны затабыз ничә минут пешерәчәк хәзер. Бу без моны тыкканнан соң да бер 150-80 градуска куйсак, бер 40 минуттан соң пешереп җитәрбез. Ярар. Безнең аны хәлле вакытыбыз юк. Без икеләтә тиз пешерергә тиеш булачакбыз. Әлегә эшләр шуңа күрә тизрәк әзерләп бетереп, аларны инде кичкә азатыйк. Чөнки безнең башка әйбер анда пешерергә тиеш түгел бит, шулай бит. Менә Наргиз анкетасында булай дигән. Мин нәрсә яратмыйм дигән сорауга карабуда яратмыйм дигән. Гришка. Әйе, гришка кара. Син беләсезме карабуда нинди файдалы икәнен? Нигә яратмыйсың син аны башта бер шәйдә? Бала чактан күп менә башатлар мәллә башта. Күптән, белмим, күп ашатканнарны хәтерләмим. Ну карабуда бик яратмыйм. Ну кирәк дип витамин дигәнгә сирәк мирәк ашап куйрамагы. Шунда та анда теге аминокислоталар, фолиевый кислота менә бик кирәк диләр. Бик кирәк шундый. 18 менә бик файдалы шундый элемент бар икән анда. Сезгә кирәкме? Ашарга придется. Карабуда әйе. Әлбәттә ул диетик ризык. Бик туклыклы, бик файдалы диләр. Сезгә дә киңәш итәбез. Зарина мәсәлән, яратмыйм түгел, бик яратам дигән япон кухнясы, татар кухнясы белән берлектә. Үзенең суши роллары ясаганы бармы? Ясап караганым да юк, чөнки миңа калса бу бик четерекле эш. Аның бит әле теге Өлешчә сезонда катлаулырак түгел инде миңа уйлавымча. Шулай, ләкин ничектер кызыксанганым юк, чөнки һәр урамда дип әйтерлек. Һәр чатта суши роллы дигән кибетләр бар, кафелар бар. Шунда кирип ушап чыгарган. Алыштырасыз. Әйе. Кайбер чакта. Кайбер чакта да ешрак менә хәзер. Япониядә булганың бармы әле син үзең? Юк, кызланышка каршы юк әле. Японнарның традицион рәвештә иртән ашый торган ризыклары шул диге икән инде. Соң киләсезме? Һәр иртә. Иртә таңнан диге ашыйлар. Алар гомумән диге ризыкларын бик яраталар. Алай дисәң, без менә белмим, сез ничектер, ләкин мин иртән сөткә сөткә эшләнгән диге боткасын яратам ашарга. Әлбәттә. Ак май белә. Ашап җибәрсә. Монда икмәк.
Икмәк өстенә шулай ак май. Монда сыр куясың. Колбаса, сыр, колбаса. Кәхвә янына. Әйе, кахва монда. А син итәрне сашыйсың гадәттә? Иртә белән мин şey içim. Ботка Ботка эләкмәй. ләгә кайыр вакытта. Хатын нәрсә пешерә? Хатын әзерләсә. Әйе. А? Әзерләсә ләгә. Бу ШЖП дип атала инде. Что жена приготовит? Да. Яисә ХНЭ. Хатын ни әзерли? Шуны ашым ди. Булдымы инде безнең? Безнең булды, менә өстенә әзрәк малыйбыз да һәм кертеп куябыз. Мишкә узатабыз. Мишкә. Яна җырлыйбыз дидегез дә, әле минем баштан үземнең дә билемем бар сезгә. Мин сәбәттә бүген җыратачакмын. Мин сезгә хәзер берникадәр татар халык мәкальләре әйтәчәкмен. Аларның беренче өлешен миннән, дәвамы сездән. Яра. Беләсезме, юкмы тикшерәс бирәкән. Белмәсәгез дә нинди кызыклы җавап уйлап табар дигез шул татар халык мәкальләренә. Алар барысы ашсы белән бәйле. Минем өлешләрем әзер. Өлешеңә кимешең дип менә безнең өлешебезгә кайсы кимеше туры килер. Эшкәче ашыклар булса, хәзергә бисмилла әйтик. Так, Наркис махсус каплап тора. 150 градуска. Җиңмәсен. Әйе. Атмагыз. Я, синең өлешләрең инде пешә торалар. Бу вакытта Наркис үзенең салатын ясый туры әлегә бу эшлек ясый. Эшлек ясый ни өчен? Кызыл татлы бер өчен, шулай бит? Да. Әйдәгез без башлыйк әле. Син салатка керештең, шулай син салатны ясарга кирәк. Әйе, мин салатка керештем ниһаять. Әйе. Шигрәк. Оған Дөбердәп кайнап утыра. Дөбердәп бит әзгенә кайнап тора. Мин сезгә мәкалә әйтәм, беренче өлешен сездән дәвамы. Сөйләштек? Кемгә беренче? Башыгыз беренче. Кызларга уступаем, Зәринәгә әйтерсең. Бәйдә мин. Беренче мәкалә шулайрак яңгырый. Аягың тәпелдәмәсә, авызың Шапылдат. Авызың. дөрес әйтә. Нишләми? Шапылдатмый. Әйе, ну шапылдамый инде, әйе. Аягың тәпелдәмәсә, авызың шапылдамый. Минем андый мәкаль белән Бу бит инде бу иткәнем. хан замандагы мәкаль бит инде. Бу бөтен кеше белә тора, бу бик популяр мәкаль шуңа. Аягың егермәсә, егермәсә Ашарга әйберең булмый да. Шуны аңлатам мин. Әйе. Син ишеткән йөрисең Казан егетләре ансамбле белән дип Әйе. чыгыш ясап. Кайдарга йөрдегез? Соңгы вакытта кайдарга бардыгыз? Без яңа елга хәтлек барып кайттык Сибир якларына. Сибир яклары дип Сибир якларына чыгып киткән идек. Шуны бөтен Башкортстанны да урап кайттык дисәң була. Кайтышлый дигән. Әйе, кайтышлый бер рәттән. Йөрибез инде менә Укуга зыян килмиме соң? Укытучылар аңлар. Берникадәр зыян килә, чөнки калдырга туры килә. Ләкин мин инде менә бу иң мөһим вокал дәресләрен калдырмаска тырышам. Бүтәннәр әзрәк аксап барса да, Вокал дәресләре. Әйе, вокал дәресләре тавыш гомумән тонуста торырга тиеш дип уйлыйм. Концертта вакытта да бит ул тонус тора. Ләкин консерваториядә бүтәнрәк безнең бит инде теге ничек дөрес җырларга өйрәнәбез. Дөрес җырларга өйрәнәбез. Концертта дөрес җырламаска. Концертта хис белән җырларга. Шулай әйткәннәр безнең бер абзый бар. Хис кирәк. Хис. Ян, синең мәкаләң шул бик җайлы. Кайда кыймак? Шунда Тукмак. Yok, kızık var ya dayı. Oya kıymağı da var, şuna tukmağı da var. Eder mi dedi? Kınut ip pryanik diyen gibi, değil mi? Şunu terbiye ısılı, terbiyeli ısılı. Şunda kunak. Dürüst mü? Dürüst. Gördün mü? Менә кемгә нәрсә инде? Түбән Каманың югары Шаллы авылында туган җегет. Нәрсәләргә әйтеп ташламады. Я. Иттек алайса, тагын берсе сиңа. Сагыз шәйнәп. Үтмәсә булмас диләр. Әйтмешәдер. Сагыз шәйнәп. Мин берсенә кем алар? Май. Сагыз шәйнәп кенә. Әйтимме? Май. Май нишләмәс ди. Эремәс. Эремәс. Сагыз шәйнәп. Май эремәс. Юк, кайнарга куйсаң. Сагыз шәйнәсәң дә шәйнәмәсәң дә май чыкмас ди. Шул сагыз шәйнәпкә басып тор, шуңа күрә май чыгарыр өчен нишләргә кирәк? Ашарга кирәк. Ашар. Май чыгарыр өчен нишләргә кирәк аны? Без күпме әле? Тирин чыганда синең май чыкканчы. Белмим, мин ничектер әзрәк кенә туры уйлыйммы соң, мин май дигәч май дип уйладым инде. Теге тир майы түгел.
Yok şınmay bitinde şınmay. Yok siz Tamam işle. şeyle yok. Yok dirle bitesin demeli o mayını çıkargançı mayını avul şartlarında yasa onu aytamen demek biz anlattık. Tuğmaydı. Şeker boğaları akmay. Tuğmayın da yasalar. Söylediler mi sizler? Öyle tamam bir makalesini aytayım da şunun bilen şu bular. Aha. Gene kupma kaynatsam da o bilmegenler de var eken. Gene kupma kaynatsam da nesesi çıkmaz değil. Haydi. Şöyle şaka. Ha jilege. Ülkede. Jilege. Gene jilege paya. Kalecilik yok şuna. Gene kupma kaynatsan da öresi çıkmaz değil. Koşkar. Şunlap mı ne? Yok indi mene yok. Şulpasınız. Ne sevgi? Şulpaga indi. Şulpaga. Şulpaga elbette şulpaga. Yarar. Unuturuz bu makalelerde. Şayartan 8'de kaldırırız. Tutar halk makalelere dik kut narsa turunda anlatadi. Biz senin ragulundan jırga kuşi gele ya. Bula mı turap? Bir jırlayı başlarga tiyiş. Bugün indi bir katı korkuttığız. Училищlarda okuyuz, konservaторlarda deyip. Mene hazır mı? Kim bilir çavaş karasın? Yok, yolun derkisine veremedi. Haydi bu yola. Koy ol, kalbasana. Kavasına turayım bana. Kliptağı tege selam bile şu yerin. Bara mı? Çık bara. Hata. Öyle kamerası. Yakın itip öz itipler, geldim sizni ko'rerge. Nişikler yaşap yatasız, halligizni bilirge. Hey! Selam sizga zur selam, selamlarning ılısı, chin ixlosdan aytilganing yolqinlisi, jirlisi. Selam sizga zur selam, selamlarning ılısı, chin ixlosdan aytilganing yolqinlisi, jirlisi. Hop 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 hop. Dağına. Hoppa Gangnam Style. Дальше Мариша. Malaysia var. Мариша. Amin Kore şemeler deyip duram. Seul şah. Ya. Yazarına sen bizga нәрсе başqarasın. Мен де өз репертуарымнан башкарамын инде бир жер. Бу топ клипта катнаша. Сиздин айымдан менин үчүн да табыш берсеңиз бик рахматтуу болор эди. Махаббат йылдызым деп аталат. Haydi. Мең сұрау мең юрап алдымда, тұрамын язмышлар ярында. Мен сені көргәчте ышандым, дүнияда махаббат барына. Гомерем афыгы бик ярак, барасы юлларым узын. Яктыртып күңелем көкләрен, кабынды махаббат йылдызым. Oy молодец. Şeşek. Buraya gitmeyeyim bunu. Birsem buna indi. Şeşekler yok. Hazırlanmadık. İşiniz ne derecede indi ahırına yakınlaşa? Bizden onda salattan Мен келе бошанып кына Ya bu şaka girmeyip. O sen hiç yapamaz intensın sen. Әле Праганың яртысы да булмады. Yok mu ne? Mine Zarina o'zining anketасында bek qiziqlan so'rovga bek qiziq etib javob bergan. Agarda jirchiqlarni so'ramasa, politsiya xizmatkari bo'lar endi. Biz ул турыда сұрарбыз әле. Сен кім болған қайда jirchiq, нәріп сөйламағанбыз. Ну, біздің төбен камада шулай яшасам, біздің төбен камада химия бетем. Химия, завод, білем, шунда бір инженер болып отырыр екен. Шиналар, Тәгәрмеш жасармын екен. тәгәрме, нефть ішкәртер ектік. Да. Да, кетесі келмеймісің шынапты аңды елкеге? Ну, Бір шапта. алай Әлеге уйлаған. бұлғаны білән қанағат, Болғаны біле қанағат, аңа уйлаған жоқ. үш жетерлік. Ой, майонезді көп соға. Мене менде қарап тұрмын, көп болды былайша. Шеті бұлайды. Сығабыз қазір салатыны дұрыштағы арқылы шығарып. Майонезді ағып шешек. Қалғанлары қалашақ. Істейбіз аңаға. Істейбіз. Қалбаса істейбіз. Сені ғымен тұрмаш ептәшін, зіркәлін ептәшін. Нәрсәр білән стилі сені. Әдеттен нәрсә бек ұста пішірәбіні. Мәселен, Зарина үліш пішірген кебек. Нендей ризықларына бек шеп келіп шығады. Мәрәді, қатының қарап тұра сені қазір телеэкраннан нәрсе етіп ерім деп. Бүтін әйбірінде әйбет пішір. Бүтін әйбір деп күн әйді, олай болмайын бұл. Кірмінді. Ашына тәмлі пішір,
Bu nindi aş? Salyanka. Salyanka, Boruş. tıkmaşlar. Tıkmaş. Tıkmaş ne? Tıkmaş atlı işte yok. Tıkmaşlar. İkinci aşlardan mesela. Balık, Nasıl skumbri balığı. Temle kilip şaya. Da, temli kiyip şaka. Beleş, kamar rizikları. Beliş bir pişirmeyi. Mantay. Mantı pişir ya. Beliş yok. Rahmet hatun temler şutkan için. Rahmet. Selam etsen de ola. Selam. Büyük rahmet temler жатқаның için. Ne buldu? Hazır tağın aşağıda aşağıydı bu oldu. İletire gerek. Hep üzüm galetте. Мен өзім ғадатта дұрысымдан айтканда сирек пішірем, чүнки Көпчілік уақыт я гастрольда, я гастрольда, я енді менің шундай нешік деп айтайын, 6-дан соң қайтсам, мен пішірмеске тырышам. Чүнки пішірсең енді әлбетте ашайсың, ашамасаң, шай ішіп кіна өзіңді қанағаттандырып қоясың. Бұл меға қосып тіге. Диета білен де бәйлі бар. Бұл тіге ашамауда түгіл, ләкин Фигура. көз қызықмасын үшін. Бұлай жеңіл шай бірлер пішірем, қамыр ризықларына бек тіге қаманды етмейм. Ләкин соңғы арада бәліш пішіре башладым әлімен, нешектер көңіліме кіріп ятты бұл ризық. Бек жеңіл екен. Ол көңілге де кірі ол, анасын пішірсең, ашқазанына кірі. Ашқазанына да кірі ол, бек кіріп ята ол тейс. Сезмей де қаласың, оқшағанда. Андасын. Әне үшін сен полиция қызметкері полицияға кетерім дейдің. Әгер де енді жүрші қадәрін алысың. Нәсіз бе ұшыйсың сен? Міне, әйтем мен әрсісі бірін үшін. Әйтеді. Ол меңа формасы бірін үшін. Оның іші де меңа тігі қызықсындырмын. Міне меңа олардың формалары үшін. Полицияларға. Иә, міне ортта Еліктігі қазіргі полиция. Қатын қызларын міне мен көрем, еш көрем. Шынқыла біздің яндағы нәршелер. Бек мотор енді. Шектеп айтым, ғұрур атлап үйрелерінде бар. Міне, әлі мен ойлап тұрадыр ем, шундайрақ бірер... Сен рөлде ересің бісің? Мен ермейм, ләкин менің правам бар. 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 Ярас. Ерімін деп үмітленемін де ала берсе. Иә. Полиция қызметкерлері өзлері рөлде ерген штрафта төлемейді бит әлі. Ма? Әгер де патрульный машинада ерсе. Шуны айтып өзет. Иә, әйдәгіз салатыны тезірек әзірлік, чүнки біздің уақытыбыз шыға келе. Уақытыбыз сан. Соға біраз ашықтыра астын мәжбүрмін. Штейбіз ейле. Достар, көріп тұрасыз, Нәргесінің енді іші тамам дейерлік. Салат. Нәрші күймелер ясадыңыз сен көйді? Күймелер. Бітті, все. Күйме шеклі. Соңғы күйме. Күйме ішінде салат. Тағын қалған бет әлі, біттісінде салат бітір әлі, яса бітір. Рәхәтлендіп. Әлі мұны қатты әштерге болады достар, помидорның ішіне алып, помидор ішіне салсан да башлай бет. Помидор сатылыр ма? Сатылмасын кетсін. Ой! Кім беретін сияр, өзім білдім деген, не мен? Беретті деген. Зәріненің мұнда енді қуатлы салатына, әзір майонез, емірқа, кешір. Хам қора жеміш, хам бітті. Хам тағын достар көрірсіз нәрсе келіп шығасын бірнеше минуттан. Әзірге әйтейік, тапшырыбызның генерал спонсоры Көкмара металл сауытсыба заводы ашық акционерлік жамғияты. Көкмара Сәуде маркасы уақыт білен сыналған сауытсыба. Германия технологиясы бойынша бізде Ресейде жетіштірілді. Оңайлы үшін әрегі заманшы сауытсыбаны сіз интернет кебет ашыда алырға мүмкінсіз. Әм иқтибары Көкмара мәрмәр істіклі инновацион сауытсыбалар тәқдім ете. Мұнды юғары үстілік сіздің сауытсыбағыздың Тұшық елхатын безеп, аны шестатыны жеңілдештірі, қамсыға тоғыда яқшырақ кулинар шедеврлар ясарға ярдәм ете. Тапшырыбыздың генерал спонсорына зур рахматыбызны білгірәбіз. Әйінде әліге аш су білмәсі білән бізні центр мебелі кебеті тәтмин етті. Сыйфатлы мебелінің бүтін ассортименті құлай бәйеге. Журналистар урама 56 шерфті орнашқан центр мебелі кебетіне де зур рахмат етебіз. Әм әліге мотор ішлемелерге көз салабыз. Аларны исә безгә Индиго компаниясы келіп урнаштырды. Аш су бүлмәсе шундай мотор яқты тисләргә бай булсын өчен Индиго компаниясына барыгыз. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясыйлар. Без хәзер сезне озатабыз. Менә әлеге әйберләрне әзерләп бетерәсез дә, синең инде өлешең анда хәзер пешеп чыгачак. Озатабыз башка бүлмәгә, монда керәчәк ул вакытта безнең белгеч шеф-повар һәм сценаристлар калып үзенең фикерен әйтәчәк. Бірнеше минуттан очрашырбыз тәмле көрәшебездә, ә хәзергә ТМТV каналында реклама. Прага булганмы? Әллә берәр кашан күргәнегез бармы? Минем берәр шеф-поварны өйрәткән. Менә карагыз. Диягән ашамасын да буладыр иде.
Достар, дегустациясы вакыт килеп җитте һәм бүген дегустатор ролендә Дублин, Ирландия пабы шеф-повары Кубрат Акбал. Кубрат, сәлам. Исән. Тәмле ашар дип чакырдык сине. Тырыштык, пешердек. Килдем инде монда. Шул ашап үзеңнең фикерен әйтсәң, бик яхшы булыр иде. Монда безнең нәрсәләр? Традицион рәвештә без бу яктан башлыйбыз. Гомумән бүген өстәлдә монда ризыклар арасында иң төп ризык ул тавык иде. Тавык. Тавыкны пешерделәр дә бүген, тавыкны шикелештә салдылар. Тавык итеннән ризыклар. Анда күрәсең син салатның исеме Прага дип атала. Чехия башкаласы. Татар милли ризыклары. Нәкъ анда татарлар бик күп. Өлеш безнеке инде. Ансы үзебезнеке чыпшыбызнеке һәм шулпа, шулай ук үзебезнеке. Тавык шулпасы. Өлешне шулпа белән ашарга кирәк диләр. Шулпа ичеп, өлеш ашап. Кайсыны башларга? Әле мин сиңа тәкъдим итәм салаттан башларга. Күзне чагылдыра инде, бу әйтәм дә. Матур, бизәлеше бик матур. Салып аласыңмы, ничесен, әйдә. Боларга куып барыйм. Әйдә. Бизәлеше буенча шаба. Тәмлеме? Майонез җитә менә. Миңа калса майонезы азрак кебек, бераз. Юк, майонезы монда күбрәк икән. Күбрәк. Абай бик тәмле. Азрак дип уйлаган идем. Син азрак салар идең. Әлбәттә. Прага булганмы, әллә Прагада ясаган ничек икән белмим, ләкин майонезы монда күбрәк икән һәм бу салатка әзрәк салар идем. Дөрес әйткәндә. Калган ингредиентлары үз урынында. Эшне ишетәбез. Өлешне әйдә ашык. Да куй башысын әле берсен менә. Өлешне кул белән ашыган идем. Шулаймы? Ләкин нигә ашап карады син ашагач? Ана. Тәмле. Бәрәңгесе пешкән. Иң мөһиме бәрәңгесе пешергә тиешле. Бәрәңгесе пешкән булгач, демәк, бөтен мәддәләре пешкән булган. Калмады. Ама нәзек юкка тәмле. Камырны баса белү дә бит зур осталык таләп итә. Син дә урын Белмим син ничек, мин 5 куяр идем. Бишле. Моның өчен бишле. Әле шәйбәт булган. Молодец, булдыргансың. Киттек монда киләбез монда безнең. Ничек тимәт икән менә? Көймә. Көймәләр шундый көймәчекләр. Көймә эчендә салат. Алдан әйтеп куям, монда да майонезы күзгә күренеп Шактый. Ул тындырды да, мен әйтик, монда безнең егет кеше иде. Инде кыз кеше. Әлегә исемне әйтеп ишәтерем. Мин майонезны күп яратам, ләкин аны хәтта түгел, кире ала алмады ул майонезны. Ялгышрап китте бераздан. Бәлкем тәменә зыян китермәде, мин куып карамадым. Әйдә син беренче. Көймәне кулыңа ал да. Менә иң кечкерәк көймәсен аламын сиңа. Юк, салат белән ашау. Юк, кашык не белән. Кашык белән чәнечке белән. Чәнечке белән. Алай түгел. Ничек мин ашый белмим. Дублинда алай эшләмиләр, бездә менә бу тоталар да. Үзе бирәгә. Берәр кашан күргәнегез бармы? Минем берәр шеф-поварны өйрәткән. Менә карагыз, бүген шул хәл. Кыелды. Ансына була. Монда тавыкмы? Монда тавык юк. Монда тавык юк. Монда колбаса. Колбаса, лабаса, һәм башка сыр, кукуруза бар. Һәм майонез. Майонез бик күп. Шулай да анда ник бозмый. Темен бозмый юк. Бердә. Карады син аны. Менә бит, иң зур иң шәп сыйфаты ди ул. Бу дагы татар милли ризыкларыдыр инде. Монда татар тавыгы белән татар бәрәңгесе. Бу адаммы? Бу ана түбән камада. Сөяге дә бармы әллә? Сөяге кимердә. Сөяген ашамасың да буладыр иде. Күңелле шәп калыр безнең бүген. Тәмле булган. Барысы да әйбәт. Киттек уртага. Ортада Дегустация салды. Хәзер инде үз фикерен әйтәсең, үз билгеңне. Дөрес әйткәндә, икеләнә фикер. Һәм монда да бишле, бик тәмле, бөтен үзе тырышкан. Тик менә бу якка мин бигрәк ни итәрим. Бигрәк тә каты бишле куяр идем. Бигрәк плюс белән. Катлаулык буенча. Монда катылу салат үзенчә һәм өлеш Зур осталык таләп итә инде. Камбар да әйбәт. Пешкәндә. Аңлауча беренче
Икенче, беренче, икенче. Урын. Шулай да. Егет кеше өчен, Барыбер да бишле. егет кеше өчен барыбер әйбәт килеп чыккан. Бик кизешләде, ул эшне зак тотмады, ансы да әле. Ансын күрмәдем инде мин. Ну, мин күргәнен әйтәм. Шул аштан интегеп ятмаячак. Шире алачак. Бүген безнең дегустатор ролендә Дублин Ирландия пабы шеф-повары Кубрат Акмалый. Кубрат, рәхмәт килгәнеңә. Дублинга килербез. Әлбәттә килеп. Прагадан Дублинга баралар ерак түгел диләр. Адым. Бер адым гына. Бер адым килербез. Синең сул ягыңда безнең Зарина Хәсәншина исемле җырчы кызы, уң якта бүген Нәркис Зиннатуллин дигән егет. Хәзер үзләрен кире чакырабыз. Я шуның белән шул дегустаторыбыз килде дә, ашап карады, ризыкларыбызны китте. Аның эше шул иде. Һәм башлый без синең яктан садны калып карады. Барысы орында, барысы тәмле ди. Ләкин майонезы күбрәк ди. Мәле карап торышмай да майонезы азрак түгелме дип сораган идем. Юк, күбрәк ди майонез. Баҗирнәк салган синең директә. Бәлкем әле анда тагы да кызгырак әле. Аннан соң өлешләр калып карады, өлеш кайнар, тәмле. Мин калып карадым, мин дә хәтта. Калып карадым, аннан соң үзем сизмәсәң ашап та бетердем дисең. Менә шулай. Бик тәмле булган иде. Аны син үзең бит сатып калып карамадым. Молодец, бишле. Теге тел тәшдирәк түгел, аның бердән бер шул бәйләнер урын булды, ул да булса майонез күбрәк диде. Мин майонезны хәтта күп салмасын дип. Синең салатны мин аны бөтенләй ашарга кирәк иде дип. Менә бу зур эшне ашап булмый икән. Эзезләп калып. Әйме, кыйдырып кимсең? Мин аңа өйрәттем бит кичкенәсен алырга да шәнишке белән генә. Хоп тора. Майонезы күп дип әйткән идем алдан. Нормальный майонез дип аңламассың. Синең яктагы майонезны артык димәде. Салат тәмле булган диде. Рагуны ашап карады. Рагу шулай пешеп чыккан, тәмле ди. Бише билгесе куям дип, инде монда ортага килеп баса, ул күп сөйләшмәй булай. Кубрат дигән безнең. Бар. Бу якта катлаулыгы белән ризыкларында да бише, монда да бише катлаулыгы ягыннан әлбәттә инде бу якка беренче урынны бирмичә булмый дип. Бу як җигеп чыкты, һәм шулай булырга тиештә иде инде ул. Мин башканы көтмәгән идем дә. Бу һәрхәлдә инде гәрдә безнең Нәркис әйтеп, мин кухняга бик еш кергәнем юк, крем ашарга гына. Шулай беренче тапкыр менә шулай итеп килеп, әле булай пешерә алгач, булай ясый алгач, бик молодец, бик шәп. Бик шәп нәтиҗә. Шуңа икегезгә дә бүләкләрне тапшырырга рөхсәт итегез. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл соусы заводы Ошьяк акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп табалар икегезгә дә булачак. Шуңа Зарина беренчесен син кабул итеп ал. Ой, рәхмәт. Менә шундый мәрмәр эслекләр, шундый ук мәрмәр эслекле инновацион таба сиңа да булачак. Рәхмәт. Алып кайтып җәмәгатеңне сөендер. Үзеңә каршы кулланмасыннар бу табаны. Куллансалар да бары тик тәмле ризыклар пешереп кыздырып кына бирә торгансына Зарина сиңа да якыннарыңны үзеңне сөйләштергәләштер. Менә хәзер тагын да күбрәк пешерә башларбыз. Әйе, кирәк булачак. Менә эфир киңлеге сезнеке. Берничә секунд вакытыгыз. Тамашачыларга теләгегез булса рәхмәт итегез. Барлык тамашачыларга исәнлек, саулык. Алда булган һәр кешенең үзенең цели була, планы була. Алда булган планнары чынлыкка ашсын. Это самый главный. Һәм тормышта исәнлек булса, барысында эшләп була. Дөрес. Гаиләгә зур сәлам. Барлык телевизор караучыларга сәлам һәм әти, әниләргә, туганнарга. Кайнар сәламнар. Минем сәламнарым әлбәттә инде барлык туганнарыма, әти-әниемә, якын кешеләремә һәм менә коллегаларыма һәм нинди теләкләр. Әлбәттә исәнлек, саулык, бәхет һәм ашап яшик. Дөрес дуслар. Ашап яшик, тәмле пешереп яшик, тәмле керәшне ТВ телеканалын һәрдаим күзәтеп яшик әле. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын, сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.